Хәзер без Әстерхан өлкәсендә. Һәм биредә елганың сайыгуын, хәтта менә шушы күперләрнең терәкләре буенча да күреп була. Халык сүзләренә караганда, биредә әле 1 ел элек кенә су 2 метрга күбрәк булган. Нәтиҗәдә хәзер ярларда куе камышлар үсә башлый, су уртасында утраулар барлыкка килә. Су Иделдә генә түгел, аңа коючы башка елгаларда да кимегән. Шуңа монда хәзер элек сулык төбендә яткан чүпчар, торбалар, баткан карап калдыклары күренә башлаган. Сайыгу балыкларның күпләп үлүенә дә китерә. Бу исә икътисадка тискәре йогынты ясый. Это река Царев. Когда-то, где мы идем, вот в этом месте, около этого пирса, стояли корабли. Около 15 лет назад, в тот момент, когда была многоводна река Волга. Сайыгуның сәбәпләре берничә дип белгечләр. Беренчедән, һава торышының үзгәрүе. Җәен Идел буе төбәкләрендә яңгырлар аз яуды. Елга сайыкмасын өчен аңа су һәрвакыт килеп торырга тиеш. Икенчедән, Әстерхан өлкәсендә Иделнең өске өлешеннән төшкән су агымы җитми. Бу җирлектә күпләп балык үрчетәләр. Шуңа кирәк икән, бергә күрше су саклагычлардан да су җибәрелергә тиеш. Шул исәптән Куйбышевныкыннан да. Каждый год немного больше воды остается в водохранилище. Куйбышев су саклагычында су һәрвакыт тиешеннән күбрәк кала. Әлбәттә, Татарстанда карап кимәләрдә йөреп торса, елгалар мул сулы булса яхшы. Ләкин Әстерханда елгалар кибү балыкларның үлеменә китерә. Димәк, кайдадыр уңайлылык, кайдадыр халыкның ризыгы турында борчылалар дигән сүз. Әстерханда кеше үзе тоткан балыгы белән туклана. Безнең төбәкләр арасындагы аңлашылмаучанлык шушы мәсьәләләр белән бәйле. Иделнең сайыгуы аның яры буенда урнашкан барлык төбәкләрендә борчый диярлек. Балыкчылык һәм туризм тармагына зыян килүне дә исәпкә алсак, Әстерхан икътисады шактый табышын югалта дигән сүз. Татарстан өчен Идел пассажирлар һәм йөк ташу, шулай ук туризмны җәелдерү мөмкинлеген бирә. Аңлашыла ки, һәркем үз төбәген кайгырта. Бу мәсьәлә турында Дәүләт Думасында инде 3нче атна фикер алышулары әле дә алтын урталыкны таба алмауны күрсәтә. Елгаларның сайыгуы Әстерханның тагын нинди тармакларына зыян китергән? Мондый күренешнең Идел буе төбәкләренә тагын нинди куркынышы бар? Бу хакта Шимбә адымнар, якшәмбе Симдни тапшыруын карап белә аласыз. Әстерханнан Рүзәл Шарипов, Андрей Ключников, Яңа гасыр каналы.